Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen başlayız. İhtibarınızga büyük İslam taglimatına bağışlangan dini, içtimai tapşırığımızın bugünkü çıkarılışın takdim etimiz. Assalamu alaikum aziz milletteşler. Biz sizni yeniden Balkış programmasında selamlayız. Bugün biz sizge Tetişli tübeginde doğup üsken ulug şahıslarımız turunda söylerbiz. Alarning birisi din galimi, büyük ma'rifatchi şair Ali Shiqri hem aның ulu Garifullah Kiyikov. Uzgan yılda bu iki büyük şahısның da юбилейлары buldu. Ali Shiqrining tuğuna %90 yıl, Garifullah Kiyikovның tuğuna %50 yıl. Hem Tetişli rayonunda маңа арналган бик күп чаралар уздырылды. Бүген без шуларның берсен сезгә тәкъдим итәбез. Ali Shiqri. Ул иң әүвәл İslam galimi. Нәкъ шагыйрь әйткәнчә, галимнең бер карашы бетмәс, төкәнмәс хазинәдер. Галимнең бер киңәше ул бетмәс, төкәнмәс китапханәдер. Тарихыбызда халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән, үзенең mübarәк исемен исламның яшел байракларына алтын укалар белән язган Гали Shiqri хәзрәтләре бүген безнең мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында. Декабрь ахырында Тәтишлегә төрле тарафлардан мәртәбәле кунаклар килде. Алар башта туган якны өйрәнү музеенда булды. Гали Shiqriның шәҗәрә агачын күздән кичерде. Ары таба кунаклар шагыйрьнең туган авылына юлланды. Кечкенә Shiqri авылындагы гади генә Shiqri музеенда тарихи ядкәрләр саклана. Анда кунакларны музей хезмәткәре Бәхтигәрәй Әрмәншин каршы алды. İstəliklər сөйләвенчә, Гали Shiqri киң карашлы, зирәк, туры һәм тапкыр сүзле кеше булган. Үз гомерендә 4 тапкыр хаҗ кылган. Shiqri 3 кыз һәм 5 ир бала үстерә. Кеше улы Гарифулла аеруча сәләтле була. Аның гомере Күрдем авылында уза. Үз вакытында 2 катлы мәчет, мәдрәсә төзетә, китапханәсе, даруханәсе була. Күрдем авылындагы изге шишмәне дә Гарифулла Кiyikov тапкан. Кунаклар шишмәнең 7 күзеннән изге суны эчте. Гарифулла Kiyikov кабере янында Күрдем мәхәлләсе рәисе Имам Хатип Мәгъдән Атнабаев дуга кылды. Гарифулла Kiyikov шушы изге шишмәсе буенда елның 14 майда яз көнендә матур яз көнендә Сөхбәт җыен уздыра торган булган, халыкны җыеп дингә, килергә, матур итеп яшәргә, тирә-якны мөхитне карарга өйрәткән, аларга вәгазьләр сөйләп, матур итеп шәйләр эчеп, табыннар корып, бирак-яктан килгән туган турмада кардәшләре белән серләшеп, киләсе елларга тагын да очрашуга сүзләр куешып таралыша торган булганнар. Без инде ата-бабалардан калган шушы гореф гадәтне, йолаларны bundan buğa kalsın, saklansın deyip Garifullah Kiyikov tarafından kaldırılgan şişmemizni matur edip kirtelep alıp yılında 14 Mayda Subhan jiyinler uzdırabız. Mına şaydı bizim maksatımız şuşu bundan buğa kelgen bizge kelip bitken şuşunda yolalarını, goref gadetlerini bulalarımızga yaşlı buğa kaldırı bizim maksat. Гали Shiqri һәм Гарифулла Kiyikovка багышланган түгәрәк өстәл фәнни җыен төсен алды. Русия Фәннәр Академиясының Уфа фән үзәге Тарих, тел, әдәбият институтының әдәбият бүлеге мөдире Миңнегали Нәдергулов, журналист, галим Салават Хамидуллин, БДУ профессорлары, Пермь өлкәсеннән килгән зыялылар эчтәлекле чыгыш ясады. Әлбәттә ул гуманистик рухлы әсәр. Хәтта әсәрнең исеме үк шул туралы әйтеп тора. Мына бындай әсәрләрде без яңынан хәзерге заман күзлегенә сыгып баһалап,
халыкка yetkirергә, ана шундай әсәрләрне лә китаптарда сыгарып, хатта яшьләргә, укучыларга ла yetkirергә бурычлыбыз дип саныйм. Уның иҗады әле тиешенчә бүтә яһәттән дигәндәй өйрәнеп бетергән дип һич кенә лә әйтеп булмай. Уның иҗадының хатта яртыһы ла өйрәнелмәгәндер дип уйлыйм мин. Әлбәттә, тарихи язмаларын, уның кайһы бер дөньяви шигырьләрен ныклап өйрәнергә насип булды. Ләкин менә кабатлап әйтәм инде, киләсәктә без уның ана шул дин менән үрелеп килгән, дини мотивлар менән үрелеп килгән, хатта саф дини йөкмәккә корылган әсәрләрендә тиешенчә анализлап, уларга баһа бирергә тиешбез. Тәтешле талантларга, күренекле шәхесләргә бай төбәк. Чөнки рухи тамырлар шөкрый мирасына барып тоташа. Тәтешлеләр үзләренең якташлары белән ихлас горурлана. Алар мирасын киләчәккә алып баруда көчен кызганмый. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген бездә кунакта Казан арты кызы Минниса Нәҗип кызы Фасхетдинова. Ул Яшел Үзән районының Урысбага авылында Гапгади авыл мәктәбендә Гапгади укытучы булып эшли. Ләкин бик зур, хәтта бөек эшләр алып бара. Мин әүвәл яшәсен, булдыклы һәм бик олуг истигъдатлы латиф татар хатын-кызлары дип дугалар кылмактамын. Чөнки хатын-кыз мәсьәләсе ул бит бик мөһим. Тормышыбыз аларга шул кадәр нык бәйләнгәндер ки, без ирләр, без милләт балалары, әниләребез аркасында гына дөньяда яши алабыз. Иң тугрысы, мәгърифәтле анадан мәгърифәтле балалар җитешер. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген безнең студиябызда Казан кунагы. Дөресрәк итеп әйтсәк, Яшел Үзән районы Урысбага авылыннан килгән Минниса ханым Фасхетдинова. Әйдәгез әле, якыннанрак таныштырыйк сезнең телевизор караучылар белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Хөрмәтле телевизор караучылар. Мин гади авыл укытучысы. Урау еллар аркылы килсәм дә, авыл мәктәбендә 20 елдан артык эшлим һәм бу эшемне бик яратам. Әле мөмкинлек булган вакытта, сәламәтлек булган вакытта шушы эштән китәргә исәбем юк. Минниса ханым, без инде интернет челтәре ашада булай очрашып та сезнең белән инде 5-6 еллап аралашабыз һәм инде мин сезнең шул кадәр киң даирәдә, кичкенә мәктәптә шундый зур эшләр алып баруыгызга бик тә сокланам. Беренчедән, сез бит инде үзегез мөслимә, 2 тапкыр сез хаҗ кылдыгыз. Сез инде шамаилләр дә чигәсез, сез инде Коръән дә укыйсыз, сез балаларга дини дәресләр дә бирәсез һәм шул ук вакытта сез гадәти дәресләр дә бирәсез. Сез тарих һәм хезмәт укытучысы. Шул кадәрле күп эшне сез бер юлы ничек алып барасыз? Белесезме, ул үзеннән үзе тоташып бара инде, ул берсе-берсен алмаштырып һәм бер эш икенчесенә ярдәм итә торгандыр мөгаен. Технология укытучысы буларак инде мин балаларны төрле үзем белгән һөнәрләргә өйрәтергә тырышам һәм менә 5нче класстан башлап иң беренче чигү җилләре өйрәнә башлагач, минем укучыларым әниләр бәйрәменә, ноябрьнең соңгы азагында безнең әниләр бәйрәме, шунда алар шамаил чигәләр һәм иң беренче алар тамбур җый белән чиккән шамаилләр күп кенә әниләрнең стеналар хәзерләп бизи. Мин инде шамаилләрне үзем төрле суллар белән чигәм, менә монда безнең хаҗ сыман чигү белән шигелгән шамаил бар, берничә, тагын менә монда бер шамаил бар, ансында күрсәтеп алыйк. Бу шамаилләр кайсысы каядыр бүләк итеп тә китә инде, кайсы вакытта елга 10-12 шамаилдә чигәм. Мин аның белән күңел тынычлыгы алам. Һәм менә шул шамаилләр аркылы укучыларыма да азмы күпме менә шушы иман дәресләре бирә тырышам. Билгеле, шамаилләр аркылы гына бетереп булмый торгандыр инде. Ул балаларның күңелендә азмы күп мәзгенә булса да, аларның күңелендә иман булырга тиеш дип салыйм. Иман ул адәм баласына туган вакытта ук салынган була. Һәм минем укучыларым
шөкер иманлы дип саныйм. Балаларымны бик яратам өземнең укучыларымны һәм без алар белән төрле дәрес вакытында да аларга мин хәтта менә шушы тарих дәресендә дә, технология дәресендә дә бер җөмлә генә булса да менә шушы Аллаһ Тәгалә турында, иман турында ниндидер насихат биреп аларга тырышам. Һәм ул бала вакытта кергән тәрбия, аны бит инде Ризаетдин Фәхретдин әйткән, аны бөтен дөньяда дөнья халкы да үзгәртә алмас дип. Һәм балаларның менә шушылай иманлы булып үсүен телим. Ул Сезне бүлдереп бер генә сорау бирәсем килә. Менә мәктәп җитәкчелеге, район җитәкчелеге, министерство менә моңа ничек карый? Уңай карыйдыр мөгаен? Безнең Татарстанда ул яктан әлхәмдүлилләх мәктәптә дә, мәктәп җитәкчелеге ягыннан да гомумән бездә динне тыю дигән әйбер юк. Бездә киресенчә динне күтәрү бара. Бигрәк тә менә без үзебезнең авылда билгеле инде ул процесс бик авыр бара, чөнки менә 70 ел динсез яшәгән кешене тиз генә туры юлга күндерү бик авыр инде. Ләкин асма күпме иң мөһиме менә шушы балаларның күңеленә иман ырлыклар салына. Менә безнең үзебезнең авылда 7 ел рәттән мөселман балалар лагерь эшләде. Һәм минем үземнең балаларым, соңыннан оныкларым менә шушы мәктәп аркылы үттеләр, шушы лагерь аркылы. Һәм оныкларымның каникул вакытына кайткачтан җума намазларына бару инде минем өчен бик зур куаныч. Алар менә җәй буе минем 2 улы оныгым мәчеткә барып тәравих намазлары укыйлар. Ул бит инде нинди зур куаныч, нинди зур шатлык. Сез инде оныкларга күчеп киттегез. Әле телевизор караучыларына менә таныштырасы киләдер. Миңниса ханым, ул 5 асыл баланың анасы да һәм 6 оныкның инде әбисе, дәванисе дә шулай бит. Балаларыгыз хакында да, гаиләгез хакында да әйтеп китегез әле. Шөкер, балаларым 5 балам, менә 4 кызым һәм 1 улым иде. Улым минем гомере кыска булды, Аллаһ Тәгалә аны, димәк, бу Аллаһ Тәгаләгә кирәк булгандыр, аны 27 яшендә үзенә алды. Һәм ул менә мин улым югалту хәсрәтен менә шушы шамайлар җыеп, Коръән укып, намазлар укып күтәргә тырыштым. Һәм Аллаһ Тәгалә миңа иман ныклыгы бирде. Менә шуның белән мин улымның улымнан соң калган эшләр өчен сөенеп яшим, чөнки минем улым иманлы бала булды. Менә ул минем иң зур куанычым. Мин сезне әз генә бүлдерәм, хөрмәтле телевизор караучылар, хәтерегездәдер. Моннан 2 ел элек була бит инде, тиздән менә 2 ел була, Казанда бик зур базар фаҗигасы базар янды. Менә Айзатны мин үземдә беләдерим, бик шәп егет, бик матур егет. Менә шушы Казан нидә базарда булган фаҗигада янгында һәлак булды ул. Шулай бит. Шулай булды. Ләкин менә шул минем күңелемне менә шушы балам турында истәлекләр. Һәм улым үскән вакытта мин әйтә торган идем, инде улым ир бала, кыз бала өчен, кыз туганнар өчен кыямәт көндә синнән сораячаклар, улым, син кыз туганнарга игелекле булырга тиешсең дип. Һәм ул менә шушы туганлык хакларын үтәп яшәде. Һәм бүгенге көндә минем менә шушы калган 4 кызым абыйларның, энеләренең хакын үтәп яшәргә тырышалар. Без алар өчен Коръәннәр укыйбыз, намазлар укыйлар, садакалар бирәләр. Һәм шөкер, балаларымның күңелләрендә иман бар. 2 кызым инде үзе әни кеше, берсенең 4 ир баласы бар, берсенең 2 ир баласы бар. Инде балаларны күчкән вакытта балаларым, әлхәмдүлилләх, барсыз да менә югары белем алып баралар. Икесенең инде үзенең гаиләсе булгач, икесе дә югары белемле. Олысы Казан дәүләт педагогика университетын бетереп, ул безнең физика, математика укытучысы булып чыккан, ләкин менә соңыннан бухгалтерлыкка укып чыгып, өстәмә бухгалтер булып эшли. Инде икенчесе Мәскәү шәһәренә барып, КГОдан соң аспирантурада укыды һәм фәннәр кандидаты булды. Бүгенге көндә бик югары җирләште дип бик сөйнәм инде мин ул балам өчен. Ул акушерлык һәм гинекология институтында фәнни белгеч булып эшли һәм бик мактаулы дәрәҗәле эштә эшли инде ул. Һәм хәйрат кына, әйбәт кенә уңышлар бар. Хәкерен генә докторлык диссертациясын, материал топлый. Ул үзенә күрә минем өчен бик зур дәрәҗә. Миңниса ханым, сез әле гел хәсрәтләр турында, гел сынаулар турында, бит сезнең мактанырлык 3 көрәшче егетегез бар. Әйдәгез әле, мин алар белән танышмын шәхсән дә.
Şükür менә балаларым гына түгел, оныкларым да, минем билгеле улым да бик спортны ярата торган иде. Менә бу балаларны үстергән вакытта әнкәләре, әткәләре балаларны иман ягыннан да һәм физик яктан да тәрбияләүгә бик күп игътибар бирәләр. Һәм мин балаларның буш вакыты булырга тиеш түгел дип саныйм үземдә. Һәм балалар урамда теләсән ничек, теләсән нидә даирәдә йөрмәсеннәр өчен алар бәләкәйдән аларны спорт мәктәбенә бирделәр. Һәм менә олы оныкларның узган ел өчесе дә алар безнең чемпион булдылар. Хәтта көрәш буенча, татарча көрәш буенча алар президент кубогына ярышларда да әйбәт кенә нәтиҗәләргә ирештеләр. Һәм бер саны гимнастика белән шөгыльләнә бүгенге көндә. Билгеле, алар бөтенсә бәлки чемпион да булып бетмәсләр, ләкин алар менә физик яктан һәм рухи яктан да ныклык тәрбияләнә бит әле аларның менә шушы көрәш аркылы. Менә мин шулай дип саныйм инде. Миңниса ханым, менә сезнең аркада мин инде Яшел Үзән якларын беренче тапкыр күрдем. Мин сезнең авылны күрдем. Мин андагы кешеләр белән таныштым. Искиткеч матур авыл, искиткеч күркәм кешеләр. Менә сездә курбан чалсалар, һәр гаилә бер генә курбан чалмый. Сез үзегез 7 курбанлык чаласыз. Сездә дин шул кадәр көчлеме? Кешеләр шул кадәр юмартмы? Коръән ашлары булса, анда шул кадәр төрле ресторандагы балык ризыклары гына 3-4 төрле була. Әллә нинди мин ишетмәгәндә, күрмәгәндә салатлар. Кешеләрнең шундый культурасы, аш-су мәдәнияте дә бик югары бит сездә. Беләсезме, хәзерге заманда бит инде муллык заманы, шөкер муллык. Менә кайсы вакытта менә бу муллык исраф булмас микән дигән фикер дә килеп китә. Билгеле инде ашларны андый югары дәрәҗәдә үткәрү ул инде теге иман билгесе генә түгелдер мөгаен. Кайсы вакытта бәлки Менталитеттер бәлки. Бәлки менталитет шулайдыр инде. Татарлар бит алар башка төрләре, һәм һәр якны үзенә күрә аның инде әзерли торган ризыклар да була. Иман ныклыгы дип билгеле бөтен кешедә намазда түгел. Ләкин менә азмы күпме менә шушы дин көчәя башлагач, мин инде үзем бик рәхмәтле үзебезнең авылда мәчет булуга бик сөйнәм. Һәм менә шу мәчеткә кеше күп йөрмәсә дә азмы күпме менә ел сайын мәчеттә йөрүчеләрнең яшьләре яшәрә. Ул бит инде бик зур нәрсә, димәк, яшьләр дингә килә дигән сүз. Миңниса ханым, сез бит менә мәктәптә дә үзегезнең җитәкчелектәге сыйныфта да еш кына дини бәйрәмнәрдә уздырасыз. Билгеле, менә Корбан бәйрәмнәрен, оннан соң хәзер бит инде безнең Ураза бәйрәме, менә Ураза бәйрәме дип, Ураза бит инде әкрен генә менә шушы май аена таба күчә башлады инде безнең. Мин инде балаларның үзенең сыйныфта укучылары иманлы да дип уйлыйм инде. Минем 7-9 сыйныф укучылары минем бүгенге көндә мин аларны бик яратам, бик алар белән хәзерләнү ничек аерылырмын икән дип хәзерләнү мин алар өчен бер шулай билгеле. Менә Ураза бәйрәме алдыннан да балалар тиздән Ураза бәйрәме була. Мөмкин бу хәтле сез тәравих намазына әгәр тоталсагыз тотып карагыз, тоталмасагыз да хәтта ишмасам ничек кенә булса да тәравих намазына булса да йөрегез дип әйтеп җибәрәм инде мин аларның каникулга киткән вакытта. Инде Корбан бәйрәме инде безнең мәктәп чорында без аны билгеле сыйныфта да, мәктәптә дә билгеләп үтәбез. Аннары менә шул балаларны мин үземдә бик яратам йөри, һәм балаларны да әкрен генә менә шушы ниндидер сәяхәтләргә чыгарга яратам. Һәм ул сәяхәтләр һәрберсе минем алар ничектер бәйләнгән төрле мәчетләр белән. Хәтта мин бит инде тарих укытучысы буларак, бездән ерак түгел Свияга шәһәре. Һәм Свияга шәһәренә баргачтан мин балалар, сез моны урыс дине дип әйтмәгез, без менә шушы чиркәүләрнең матурлыгын һәм без аларның тарихи һәйкәл була икәнен карарга тиешбез дип мин аларны да барам. Быел җәйкене без алар белән Болгарга бардык. Теплоход белән бардык, һәм ул барган вакытта да балаларның сез алардагы сөйнешне аны тел белән әйтеп аңлатырлык түгел. Чөнки безнең Яшел Үзән районында 2 зур елга акса да безнең ул елгалар бездән ераграк, һәм без зур суны алар беренче тапкыр күрәләр. Теплоходка да беренче тапкыр утырлар, һәм утырып аннан соң шушы теплоход белән Болгар җиренә барып төшкәчтен анда булган матурлыкны күреп тә балаларым бик сөйнеп, һәм алар шундый әйбәт эмоциялар белән кайттылар. Әле анда җитмәсә менә минем дустым бергә хаҗда булган
Фатима апаның кызы Коршалда. Ул безгә бик әйбәт экскурсия ясап үткәрде. Һәм без Болгарның Ак мәчетенә кирип, хәтта намаз укымый торган балаларны да бергә тәһарәт алып, балалар менә бу мәчеттә намаз укып теләкләр теләсәгез, сезнең бик күп теләгегез кабул булырга мөмкин дигәчтән, хәтта намаз укымый торган балалар менә балаларның әниләре дә басып намаз укыдылар. Ул бит үзенә күрә нинди сөенеч өстенә сөенеч бит инде ул. Менә кошын шылтыратсам да, кошын ораларсак та, сез әле балаларны Казанга алып барып килдем, Болгарга алып барып килдем әле, шул театрга бардык әле, бу концертка бардык әле. Сез һәр вакыт менә үзегезнең сыйныф белән балалар белән шулай эшлисез. Каян вакыт табасыз? Каян акча табасыз моңа? Беләсезме, ул бит анарга гомумән вакыт юк дип әйтү дөрес нәрсә түгел. Вакытны дөрес белсәң, вакытны кулланып табып була инде. Инде менә шушы алып бару мәсьәләләрендә мин һәр вакыт балаларның әти-әниләренә таянам. Мин баштан аларга менә шушы нинди дә булса җиргә барасы булса, балаларның әти-әниләре белән сөйләшәм дә, шуның хәтле шундый уебыз бар. Шуның хәтле акча чыгарга мөмкин. Сез әгәр менә шулай эшләсәк, азмы күпме без инде чыгымнарны кимет аларбыз. Сез әгәр ярдәм итсәгез, мин балаларыгызны, әгәр бер әти яки әни дә барса, мин сезнең балаларыгызны алып барыр идем. Балаларның теләкләре бик зур дигәч, бик күбесе каршы килми. Аллаһның рәхмәте яуса инде әти-әниләргә. Менә шулай бергә эшли. Без инде әти-әниләр белән дә бик күп җирләргә бардык. Әниләрнең bütün әниләр диярлек минем белән кайда булса бардылар. Эшләгән эшләрегез дә шундый күп, кылган гамәлләрегез дә шундый күркәм. Менә шуңа да инде телевизор караучылар белән сезне якыннанрак таныштырасы килде, сезне күрсәтәсе килде. Аннан соң сез менә узган Уфага килүдә бер көн эчендә шушыны миңа чигеп бирдегез. Бу юлы инде юлда әллә күп мәйберләр чиккәнсез. Менә шул чигү күзләрне генә талдырмыймыни ул. Ничек сез аны шул кадәр тиз арада эшлисез? Беләсезме, алар бит менә булар инде. Мин инде аны менә шул юлдагы эшләнгән әйберләрне мин инде менә шушындый буларга дигән әйберләр балаларга да күрсәтәм. Балалар менә дигән бүләк була. Бик тиз эшләнә. Алар күзне толдырмый. Алар бит инде мин аларны эшләп күңелемә җылылык, күңелемә ял алам. Мәгән шулайдыр инде ул минем. Күңел ялы була торгандыр, мин аны бик яратып эшләгән, уж бер кайчанда туйдырмый бит инде. Һәм менә минем укучыларым да менә шушының иченә шигәләрендә, оннан соң менә шушы балаларга яңадан күчкән вакытта балалар белән бит дәрс вакытында түгел, алар белән дәрестән тыш очрашкан вакытта аларда бик күп нәрсәне ачасың һәм балаларның кемнең кем икәнен күрәсең. Менә шуңа күрә мин балалар белән сыйныфтан тыш эшләрендә менә күбрәк балаларны шуның белән ачарга тырышам. Минниса ханым, сез бит инде 2 ләтә хаҗия. Бер тапкыр Олы хаҗга бардыгыз, бер тапкыр Кече хаҗга бардыгыз. Менә сез инде аңанчы да, тырыш, сөйкемле шундый ханым булгансыздыр. Сезгә менә шул хаҗ сир булмаса ничек тәэсир итте? Сез нәрсә алдыгыз аннан? Беренче тапкыр менә 5 ел элек бардым анда инде. Ул беренчесендә бәлки бөтенсен белеп дә бетермәгәнмендер, ләкин менә шул улым киткәннән соң, менә шушы яңадан мин улымны иң беренче менә шушы улым ташлап киткәннән соң мине онагым коткарды. Без онагым белән бергә икәү бергә утырып Коръән укыдык. Улымга шул 35 көн булган вакытта без белән Коръән булсынча укып чыктык һәм Коръән укыган вакытта, көннәрдән бер көнне Ясин сүрәсен укыган вакытта улымны мин күрдем. Менә ул ихрам киемнәре белән хаҗда Йемен пишмагында 2 колонна арасыннан узып китте һәм елмаеп миңа таба карады. Һәм мин шуннан яңадан шул хәтле барып күрәсем килде. Чөнки улымның хыялы бар иде. Әни, насип булса, икенче юлы барган вакытта мин дә синең белән барам әле дигән идем. Чөнки беренче хаҗда әниләре белән килгән ир-егетләрне күреп бик кызыгып кайткан идем. Шуннан соң минем ничектер улымны шунда барып күрәсем, шунда табасым килде. Ләкин мин анда билгеле улымнан да таба алмасам да, мин анда барып күңел тынычлыгы табып кайттым. Менә Аллаһ Тәгалә яраткан бәндәләрен сыйды бит инде. Мәгәй менә шул сынауларны мин мәгәй Аллаһ Тәгаләнең бик яраткан бәндәседер дип саныйм. Пәйгамбәрбез дә үз исән вакытта 6 баласын җирләгән бит. Инде Аллаһ Тәгалә билгеле бик авыр хәсрәт, бер кешегә дә бала хәсрәтләре бирмәсен, ләкин менә шушы хәсрәтләрендә ул безгә сынау буларак бирә һәм менә без ул
ул сынауларны ниндидер дәрәҗәдә, күркәм дәрәҗәдә мөгаен итәргә тиешбездер дип уйлыйм. Минсе ханым, хәсрәтләрегез дә әзер шулай да инде. Мин сездә беренче тапкыр булдым. Кайчан барсаң да, нинди бәйрәмдә дә сезнең өйләрегез гөрләп тора оныкларыгыз белән, балалар белән. Алар менә үзегездә әйтеп киттеләр, алар шундый уңышлы бит инде, шундый укулары да уңышлы, эшләре дә уңышлы. Шулай да сез барыбер дә сез бик бәхетле ана. Һәм инде мин сезгә инде калган балаларыгыз барсы да таза сау булсын, гаиләгез түгәрәк булсын, үзегез сәламәт булыгыз. Үзегез дә менә мәктәп балаларына да бит әле бик күп дини тәрбия бирәсез. Мондый дөньяви гыйлем бирәсез, кул эшләренә өйрәтәсез. Һәм аларны сәнгать чараларына алып барасыз, тарихи урыннарга алып барасыз. Мөгаен инде ата-аналар да барысы, авылдашлар да сезне шулкадәр хөрмәт итә. Алар да сезгә бик рәхмәтле. Ерак араларны якын итеп килүегезгә бик зур рәхмәт. Һәм сезнең белән иң изге теләкләрдә хушлашабыз. Исән булыгыз. Рәхмәт сезгә дә. Hürmetli tamaşaçılar, мәгълүмдер ки sizlerge галәм ул büyük кеше. Кеше дә кечкенә бер галәмдер. Бүгенге мөхтәбәр шәхсләребез рубрикасында сез караган, сез танышкан, сез күңел шәрифләрегездән үткәреп, йөрәкләрегезгә мәгънәви ырлыклар итеп салган шәхесләр, алар безне шәрифият, кадр-хөрмәт, гали дәрәҗәгә илештерүчеләр. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сау булыгыз. Хушыгыз, исән, иман булыйк, сүнмәсен үзебез кабызган мөхәббәт.